Мин Казан шәһәре Совет районы 109-нчы лицейның 7-нче А сыйныфы укучысы Туктарова Арина булам. Габдулла Тукай театр. Халыкка гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә. Кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр. Теге үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлен көләрсең. Көләрлек булса, булмаса еларсың. Күрерсең тормышың нинди? Җитешме? Җитеш булмаса, кай җире җитешми? Төзәтәрсең шуны, тәкмил итәрсең. Шулай шактый белем, тәхсил итәрсең. Үсәр яхшылыгын син яхшы булсаң. Җылаканлы итәр ул, вәхши булсаң. Тигез керә бөтен җанны театр. Кирәк кол бул, кирәксә император. Мөкаддәс ул, бөек ул, гализат ул. Тәмам хор ул, вә бик киң ул, азат ул. Вә ул дәрил гөлүм, дәрил әдәптер. Холыкларын төзәтмәккә сәбәптер. Вәләкин шарты бар. Яхшы төзелсә, әгәр һиммәте чыннан өзелсә, ул алма, мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач, җитешкәч.